иң яқын, иң хөрмәтле кешебез. Юлдыбай авылында яшәүче Гыйбадәтова Нәсимә Дәүләткилде кызы күркәм гомер байрамын 55 яшьлек юбилейын билдәләй дип башлана безнең студияга килгән тәбрикләү сәламе. Әсәебез 1965 елның 22 майында дөнья хуш етле сәскәләргә күмелгән мәлдә Кызылташ авылында дөньяга килгән. Өләсәем менән картатаемды куандырып, эшкә уңган, алсак йөзле, тыңлаусан, иркә кыз булып үсә. Күгәрсен авылында урта дөйем белем бирү мәктәбен тамамлап, Күмертау калаһында укый. Атайыбызга кияүгә сыгып, агайым Илгизгә һәм миңә гомер бүләк итәләр дип яза үзенең котлау сәламендә кызыгыз Нурсилә. Безне үстереп, аякка бастырып, борсылып һәм янып, күпме куаныстар, бәхеттәр кисергән ул. Әсәебез безнең өчен бердән-бер кадерле, олы янле, изге күңелле кеше. Тугандарын хөрмәт итеп, һәр сак ярдәмгә ашкынып тора. Әлеге көндә әсәебез Яңы Хвалын авылы клубында мәдәни оештыручы булып эшләй. Һине улы байрамың 55 яшьлек юбилейың менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Ныклы сәламәтлек, күңел тыныслыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтһез көндәр, ак бәхеттәр, балаларыңдың һәм ейәндәреңдең күңел йылыһын тоеп, игелектәрен күреп, бәхетле озын гомер кисереүеңде теләйбез. Киләсәгең йыр кебек матур, кояш кебек сагу булһын. Безнең өчен йөрәк ялың булып, күз нур кайдарыңды түккәнһең, күтәрмәстәй йөктәр күтәргәнһең, озын тормыш юлын үткәнһең. Һәммәбезнең изгелеген күреп, шатлык кына кисер һинәсәй, бәхет менән, сәламәтлек менән безне куандырып йөз яшә. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Нәфкать, улың Илгиз, киленең Нәфисә, ейәнсәрең Алиса исеменнән кызың Нурсилә һәм кияүең Ришат. Хөрмәтле Нәсимә Дәүләткилде кызы, якындарыгызның изге теләкләренә без дә кушылабыз. Юбилейгыз мүбәрәк булһын. Барлык ой-хыялдарыгыз тормышка ашһын. Бик кадерле генә гомереңә, бүген тагы бер ел өстәлә. Өстә Худай бәхет өйбөйөп, кайгы хәсрәт кенә өстәмә. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик кадерле генә кемгә дә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик кадерле генә кемгә дә. Бик кадерле генә гомереңдә, үзең кебекләрне эзләмә. Эзләмә син бит берәүгә, башкаларны үзеңә тиңләмә. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик кадерле генә кемгә дә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик кадерле генә кемгә дә. Кадерле генә гомереңне, оныт әле авыр чакларын. Искә алыйк бүген бергә, үткәннәрнең яхшы якларын. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик кадерле генә кемгә дә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик
кадерле генә гомереңә бүген тагы бер ел өстәлә. Өстә Худай бәхет бөеп, кайгы хәсрәт кенә өстәмә. Яшә җирдә бүгенгедәй кебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз, бик кадерле генә кемгә дә. Гомер бит ул бик тә газиз, бик тә газиз, бик кадерле генә